قال عليه الصلاة والسلام ما من مسلم يشاك شوكة فما فوقها إلا كتب له بها درجة ومخيت عنه بها خطيئة بيان صلى الله عليه وسلم حتى شرب يكي إنابلا قضاغان خار مسلمان شو سبب جنة درجة سكترلا هم Шунга кара кәше уйлар атеш. Хәтта шырпы кадалса даган, шырпы кадалса даган кешенин дәрәҗәсе көтәрлә. Һәм гыноха кешерлә. Ә инде башка авыррак авырлыклар килгәндә, зуррак яралар болғанда, тагын да ҡотрак яраланганда кеше, башка авырлыклар килгәндә, булар барцадан кешенин дәрәҗәсен көтәр һәм гынохларын кешерә. Әлбәттә кеше Келейкен, сабыр итергә тиеш. Агар ана ауырлык килийкан, ул сабыр итергә тиеш, дырыс сабырлык білям. Яңни ул аңларға тиеш, бу килиган бәлэ, бу килиган яра, бу килиган ауырту, бу Аллахтан сынау. Бу Аллахтан сынау. Хам, ул біріншінден Аллахтан сараға тиеш жингілник. Аллах ана шушы ауырлыкни жингілейтіуын. Аллах аңа гынахларым кишіруын. Allah onun derecesini kütürün. Ul sabır itse degen, sabır itmese degen annan bu ağırtu gitmi, yukka çıkmi. Lakin bunda bir mesele var. Nin digine kişiye ağırlık kilmesin, her birisinin de gınaqları keşirleme, derecesi kütürleme. Mesela bir kâfirge. Allah'a ışanma uşağı ağırlık kilip, onun gınaqları onun Аллах аңа киресенчә инде бу дөньяда язасын күрсәтә. Инде бу дөньяда ул авырлык туя, ләкин аның өчен аның дәрәҗәсе күтәрелми. Ул авырлык шушы авырлыктан аның гынахлары кечерелми. Аның гынахлары кечерелми. Чөнки ул Аллаһка ышанмый. Монда сүз кимнәр турында бара? Монда сүз Аллаһка гыйбадат кылышлар. Бер Аллаһка гыйбадат кылышлар тәухид иелләре турында сүз бара бу хадистә.